Аңгамат Набаев. Ғүмір китабымны альбом кеүек қарап шығарға дип бирсәләр, яшьлек дип язылган 3-4 битен урлар идем. Әгәр күрсәләр, качар идем ерак җирләргә, яшьлегемне салып яргә. Ул кайдадыр бик якында кеүек, авылымның айлы төнендә. Фуражкасын кырын салган егет, кызын көтә тирәк төбендә. Эшкә соңлайды борчылмагыз, яшьлек бит ул, яшьлек өлгерер. Таң атканчы тирәк төбен саклар, таң белән эшкә йөгерер. Шундый чагым бик якында кеүек, кулны сузсам җитәр шикелле. Кулны сузам дип бер үрелсәм, өркөтермен, китәр шикелле. Мин яратам кояш чыккан чагын, җирнең өстен нурга балкытып. Таба алмадым дуслар гомремнең, яшьлектән дә матур вакытын. Тик дөньяда бер ни кабатланмый, һәр нәмәнең була сызыгы. Яшьлекнең дә әгәр кабатланса, булмас иде бәлки кызыгы. Ул кайдадыр бик-бик якында, җыр җырлайлар аның хакында.